жерлардан келген жырлар белән танышабыз. Бүтін Татарстан, бүтін Рәсәй буенча таралган керәшеннәрнең җырларын, төбәк җырларын, көйләрен, җылаларын белән танышырга менә шушында бит инде. Горбатского района, поселка Останленский. Мы привезли свой традиционный танец на Горбатскую кадре. Мы участвовали в этом конкурсе первый раз, но нам очень понравилось. Тут очень хороший уровень, высший, тут очень доброжелательные люди. А вы можете показать мне какой-нибудь элемент вашего танца? Фестиваль минем иң яраткан конкурсларымның берсе булып санала. Шушындый кичкенәдән бирле катнашып киләм. Лауреат исемнәренә күп тапкыр лаек булдым. Шул сездән минем Эльмира Бабичевага, Артур Владимировичка зур рәхмәтләремне әйтәсем килә. Алар мине үстерделәр, алар мине Бәрмәнчек ансамбленә кабул иттеләр. Бүгенге көндә мин һәрбер конкурсантка уңышлар телим. Алга таба да күрешергә язсын. Bağımlar bilen doludan yüreğim Ömür defterlerini açıp sizge Жырлар аша әйтеп бирәмен. Вадим Борисович, сіз туым жиндесіда өзіңізде катнашкансыз. Бір елне ул ничек үзгәрде фестиваль? Ол менің қатарда түгел инде күптән булды инде ул. Бик каты үсештә, шуннан да инде теге барлык яктан толайым алганда бүтән яктан да үсештә. Конкурслар буенча да, оештыру буенча да мен шатланамын дип бәйрәм булуына һәм дә оештыручыларга молодцы вообще бер сүз дә рәхмәт кенә. Булып торсын шундый бәйрәмнәр ел саен. Керәшенчә җырлары, бик матуры, биюләре, үзебезнекеләр инде, әниләрдән килгән, әбиләрдән килгән. Менә аларның күлмәкләрен киеп йөрибез без һаманда. Быел икенче төрле киендек. Былтыр инде киндер күлмәкләр белән выступать иткән идек. Быел инде әлбәттә сундуктан чыккан күлмәкләр булар безнеке. Күктәге йолдызларга андагы киеп казлар юлларын үткән заман турында Билгеле инде бу җиңүебезгә без бик шат. Туым җиңүсе 2020 елның җиңүчеләре без моңа ышанмаган идек, билгеле. Ама әзерләнеп килмәгән идек. Бу безгә бик яхшы бүләк булды безгә дә. Безнең бөтен халкыбызга, авылдашларыбызга бу безнең генә җиңү түгел, шул авылдашларыбыз җиңүләре. Ура! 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 Яшь җырчыларга нәрсә теләр идегез? Иң беренче теләк кирәк, теләк булмаса беренче дә эшләп булмый. Сәламәтлек һәм дә әзерәк үҗәтрәк булырга, теге төрле хәлләр булган иде. Менә кимсетергә дә мөмкиннәр, кыерсытырга да мөмкиннәр. Үзеңдә үзең теге булачак мөши уверен булырга кирәк.
çiçek